Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Айгөл Вәлиева, бүгінгі шығарылышта. Үрми тешләми, қораклардан құтқармый, бақшадағы милекне йозактан тыш нинди чара саклап калыр, хәбәрчебез ачыклады. Куркыныч булгандыр. Хәзер бүтән нәрсә күренә нормально. Койма кырган киртәләрне бүген яңадан сүттеләр. Шулман проспектындагы башка проблемаларны кем шишәр? Туфли кигәч сразу городскими становиться не надо. Мы многие из сельских районов. Мэр гына түгел, сүз остасы да. Наил Магдеевның туган көнендә хәбәрчеләр иң популяр әйтемнәре җыентыгы әзерләде. Идарә итүче оешма җитәкчесе үз вәкаләтләреннән файдаланып 16 миллион сумлык зыян салган. Прокуратура Авангард оешмасының элекеге директорына карата кузгатылган җинаять эше буенча бәяләмне раслады. 52 яшьлек Сергей Чванов үз вәкаләтләреннән файдалануда гаепләнә. Тикшерү фаразлавынча, ул 2014 елның октябреннән 1 ел дәвамында шәһәрдәшләр коммуналь хезмәтләр өчен түләгән акчаны ресурслар белән тәэмин итүче оешмаларның исәп-хисап счетына күчермәгән. Шулай ук күп фатирлы йортларда яшәүчеләрнең капиталь төзекләндерү өчен түләгән акчаларын да үзләштергән. Хәзер оешманың исәп-хисап счетларына һәм Сергей Чвановның автомобиленә арест салынды. Җинаять эше судка җибәрелде. Сезонны ябып шәһәргә ашыгалар, бакчада калган милек турында уйламыйлар. Караклар моннан оста файдалана. Инде быел бакчачылык ширкәтләрендә 26 урлау очрагы теркәлде. Соңгысы сентябрьдә булды. Бу сан узган ел белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. Угрының бүреге яна диләр, хокук сакчылары бу эштә гаеплеләрнең изенә тиз төшә. Бакчадагы милекне караклар күзеннән ничек сакларга хәбәрчебез ачыклады. Вот я все убрала, вот ничего уже такого нету. Все осталось вот, что видите. Җәен бирдә микродулкынлы мич, суыткы, чәйнек һәм башка җиһазлар булган. Наталья Петракова аларны шәһәргә алып кайткан. Кышкыга бакчадагы өендә бернинди көнкүреш техникасында калдырмый. Бер тапкыр йортка караклар кергән, әмма урлап китәрдәй әйбер тапмаганнар. Даже окно разбивали. Всякие ходили там. Шпана, как их еще назвать, я не знаю. Шит участокларны сукбайлар, спиртлы эчемлекләр һәм наркотиклар кулланучылар ярата, урланган җиһазларны саталар. Кай чакта төсле металлга тапшыралар. Кайберәүләр төн кунар өчен яки ризык эзләп керә. Йортта шит кеше булганын хуҗалар язын сезон ачканда гына белә. Бу очракта гаеплене табу кыенрак дип белгечләр. Кто-то, очень рьяно защищавший свое имущество, устанавливал капканы, пускал ток по электропроводам. И такие случаи бывали, но это уголовная статья. То есть тот, кто, допустим, пусть он установил капкан где-то у себя внутри, но если туда залез бомж и его насмерть там прихватило, то хозяин этого домика будет нести уголовную ответственность. Җинаятьчене табарга күзәтү камералары һәм сакчылар ярдәм итә, әмма мондый мөмкинлекләр һәр ширкәттә дә юк. Сакчы хезмәте турында бакчадагы идарәдә белешеп була. Югары коймалар, ышанычлы йозаклар да ярдәмгә килә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әле кичә генә шәһәрдәшләр юл аша чыкканда койма комачаулый дип зарланды. Бүген инде проблема хәл ителде. Сүз Шулман проспектындагы Боровецкий тукталышы янында урнашкан җәяүле юлы турында бара. Биек коймалар машина йөртүчеләргә дә, җәяүлеләргә дә комачаулады. Бу ялларда гына биредә автомобиль балаларны бәрдерде. Шәһәрдәшләр белдерүенчә, аның сәбәпчесе дә шул ук коймалар. Без бу хакта кичәге сюжетта сүз алып барган идек. Файдасы тигән коймаларны бүген сүтеп алдылар. Куркыныч булгандыр. Хәзер бүтән нәрсә күренә нормально. Видимость открывается. Я сам постоянно езжу за рулем, понимаете ситуацию. Конечно, не видно. Человека не видно, тем более вечером вообще не видать. Забор – это очень правильно то, что убрали. Потому что я сама перехожу, я живу вот здесь недалеко, и у меня вот тоже внук ходит в школу. И страшно, потому что водители, они реально не видят. У меня вот дети, я тоже на машине езжу, они не видят просто-напросто, кто здесь стоит. Ты стоишь, боишься, водители стоят, боятся. Әмма моның белән генә Шулман проспектындагы проблемалар хәл ителмәде. Хәзер якын тирәдә яшәүчеләр бурылыш кирәк ди. Яшьлектән керүчеләр 50-нче, 51-нче комплексларга эләгер өчен өстәмә 2-3 чакрым юл узарга тиеш. Проспектны берничә көннән соң куллануга тапшырачаклар инде.
Картлык көннәрендә ялгыз калучыларны гаиләләргә урнаштырачаклар. Республикада пилот проектны гамәлгә ашыруга әзерләнәләр. Асрамага 55 яшьтән өлкән хатын-кызларны һәм 60-тан узган иратларны алырга мөмкин. 2017 елда республикада барлыгы 30 кешене гаиләгә урнаштырырга ниятлиләр. Әби һәм бабайлар артыннан туганнары караса акча түләнми. Проект нигезендә өлкәннәрне караган өчен 4000 сумнан 8000 сумга кадәр хезмәт хакы каралган. Бу ул яшьтәгеләрнең сәламәтлегенә бәйле. Ни дети, ни супруги, ни племянники, ни внуки. Это тоже все проверяется. То есть это должны быть посторонние, без родственных связей люди. Бүген шәһәр мэрының туган көне Наил Мәхдиевка 57 яшь тулды. Сүз артыннан кесәгә керә торганнардан түгел диләр аның турыда шәһәрдәшләр. Акыллы сүзләрен журналистлар теләп куллана, җитәкчеләр блокнотка терки. Мэрның иң үтемле җөмләләреннән хәбәрчеләребез әйтемнәр җыентыгы әзерләде. Хуҗалык җитәкчеләре мэр авызыннан чыккан сүзләрне блокнотка теркәп бара. Аларны язмыйча да истә калдыру авыр түгел. Ты как туфли кигаешь, сразу городскими становиться не надо. Мы многие из сельских районов. Тураган шебля. Лучше позже, чем никогда. И мы считаем, что мы поступили правильно. Мы предполагаем, Аллах располагает. Поэтому понятно, что на Бога надейся, а сам не плашай. Шәһәр мэры журналистлар белән дус, әмма микрофон һәм каләм ияләренә сүзләрен үлчәп кенә әйтә. И говорю об этом осторожно. Это еще пока не свершившийся факт. Это пока только, как говорят, протокол намерений. Это вот в планах. Чтобы потом не было, вот вы, товарищ Магдеев, обещали. Йорт һәм гаилә җәмгыятьнең нигезе мэр өчен йорт ул шәһәр, гаилә ярты миллионлык халык. Хуҗа һәр вакытта кеше санын арттыру һәм чисталык ягында. Рождаемость прет, не дуром. Челнинцы дело свое хорошо знают. Содержать город в чистоте и в порядке, содержать наш общий дом – это наша с вами прямая обязанность. Никто ни из Казани, ни из Рязани, ни из другого города не приедет, и за нас порядок наводить не будем. Рязаньнан килеп булышмасаларда бөгелмәлеләр булдыра. Иптәш Мәхдиев инде 2 ел шәһәр белән идарә итә. Как говорится, взяли волю в кулак и пошли решать. Получится или не получится впереди? Пока тоже ответа нет. Но первые шаги получились. Должны получиться и вторые, и третьи, если какие-то форс-мажорные обстоятельства не помешают нам в решении этой важной задачи. Вот что значит эта сила. Шәһәрдәшләр мэрның тырышлыгын югары билгеле. Бүген алар форсаттан файдаланып, шәһәр җитәкчесенә котлаулар юллады. Крепкого здоровья, успехов в профессиональном плане. Я желаю, чтобы наш город также процветал, красивый был, чистый. Побольше детских площадок, чтобы детям веселее было. Здоровье самое главное. Здорово будет, все будет. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин Айгөл Вәлиева сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Исән-имин булыгыз.